Ат спорт мәктәбе Югары Нурат микрорайонына кирү юлында төзелә. Республикада мондай объектлар Алабуга һәм Ознакайда кулланышка тапшырылган. Өченчесе Нурлатта булачак. Район башлыгы Алмаз Әхмәтшин Татнефть җәмгыяте вәкилләре белән сөйләшү барышында объектның нурлатлылар өчен зур бүләк булуын ассызыклады. На благоустройство надо уходить. Мусор надо вывозить, грунт надо завозить обратно засыпку делать. Уже чернозем надо разровнять. В тех местах, где у вас технологические проезды оставите, там техника, другое, может быть, сети еще доложить. Все остальное чернозем под отметку уже, и траву надо сеять уже. Манежның сметная стоимость енді бөгенгені 90 миллионнан артық ол. Аның әлі конкретно суммасы ішлеп біткешкенен ағарын белгілі болар. Шулай ук административный блочный комплекс деп, аның енді сметная стоимости 13 миллион. Кеңешмәдә объектны куллануга тапшыру вакыты билгеләнде. Ул график нигезендә июнь ахырларында булачак. Шулай ук кеңешмәдә төзелеш барышында килеп туган проблемалар хакында да сүз барды. Грунт белән обеспечить буенча благоустройство өчен. Шулай утны якын китереп подключать буенча сораулар бар. Һәм инде шулай су буенча сораулар диде. Без аларның барысында инде төзелеш оешмасы белән берлектә бу мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш якын көннәрдә. Бүгенге көнгә административ көнкүреш корпусы тулысынча әзер. Хәзер манежда эшлисе бар. Трибуналар куелачак, шулай ук боевые полиделәр инде. Монда инде атлар йөритергән полиона менә май аена куелган график буенча аларны эшләп бетергә тиеш. Инде административный блочный комплекс дибез, анысы инде бик көндә 100% әзер. Менә шушы калды безнең манежны işin işlep bitirası hem uğram yakta indi благоустройство. Şulay sitler bilen indi gaz meselesini, ot meselesini hem su meselesini biz alarga yardam etemiz bu meselelerin hal etirge. Объект татна сайын җәмгыять вәкилләре белән очрашу үткәреләчәк, башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясалачак. Район башлыгы Алмаз Әхмәтшин шундый тәкъдим белән чыкты.